кызы фестивале инде 80-нен артык йылдызларны кабызырга өлгерде. 8 ел ішінде фестиваль үсті, тірнәкленді, географиясы кеңейді. Татарстан шетлерінен шығып, Ресейге таралды. Максаты менә үзебезнең рухи байлыкларыбызны, үзебезнең традицияларыбызны, җырларыбызны яшь буынга тапшыру, тамырларыбызны барлау. 500-дән артык бала катнашты безнең фестивальдә. Шушы фестивальнең йолдызлары бүгенге көндә Бермәшик дәүләт ансамблендә эшлиләр барсыда. Җәмәгатьчелек тарафыннан гына уздырыла, безнең оешма белән, оешма тарафыннан, спонсорлар тарафыннан. Бу республика көрәш оешмасының проекты безгә при поддержке Министерства культуры в этом году. Мусульман татарларына бөтен шартлар да тудырылган. Моның өчен. Без күбрәк на общественных началах дип әйтик. Безнең өчен менә мондый дәүләт карамагыннан фестивальләр каралмаган, дәүләт карамагыннан нәрсә каралмаган. Һәр халык үзенең тамырына, нигезенә төшергә маташа. Чөнки элегерәк бөтенебездә бер дигәч, бер халык дип яшәсәк, бүген һәр кичкенә-кичкенә халыклар да үзенең тамырын күрсәтергә, үзенең матурлыгын күрсәтергә тырыша. Гореф-гадәтеңне, телеңне сакласаң, саклап кала алсаң, балаларга җиткерә алсаң үзеңне, димәк, бу халык яшәй әле дигәнне аңлатам. Гомән алганда эссанлы халыклар тыгызрак, дусрак булалар. Ник дигәндә, аларның ышанычлары юк башка әйтик кемнәргә карап. Татар халкы 7 миллион дип сөйләшәләр икән. Нәҗ ала белә без күп. Һәм шуңа күрә аларның бәлки эшләгән эшләре күренеп тәбетмидер төрле җирдә. Шул ук Красноярск, Иркутск, башка төбәкләрдә татарлар рәхәтләнеп әйтик, үз менә казаннары кайнап, матур итеп, группада җырлар, ансамбльләр төшеп яталар, әйме? Ә без Татарстанда бәлки инде, без монда күбә, сан буенча, безгә мысыда җиде дәүләт тарафыннан эшләнгән эшләр дип. Ә безгә бит әйтик, менә әйтик, көтеп ятырга ярамый. Шул ук Мари, Чуваш, әйме, башка республика яшәүче сәбәпле, без инде, без шуңа күрә тартышабыз, тырышабыз, алга таба үрмәлибез. Күп санлы халыклар әз генә үзенең мәдәнияте бәлки бераз гына салкынрак, бераз гына әйтик, сүпәнрәк бар иде. Ә бул алганда менә татар җырлары, халык җырлары, ә инде крәшин җырлары минем канымда. Крәшин халкының фольклор байлыгын, аларның тирәнлеген күреп шул кадәр куандыра. Ул гомерен дөресен генә әйткәндә бит бу безнең крәшин ядыбыз, бөтен татарларның фольклор байлыклары. Татарларда ул кадәр күп сакламаган дин аркасындадыр дип уйлыйм. Ә крәшиннәрдә ул аларга кагылучы булмаган, тиешле булмаган борынгыннан бирле килгән моңнарны саклап килгәннәр дип уйлыйм. Яңа елның күктә ялган яңа йолдызын атарга да вакыт җитте. Сезнең рәхмәт белән. Менә монда ике кандидат бер сорап диделәр, бер сорап диделәр. Сорасын алтынны алдырып торабыз, аны ачып окуйбыз. Бу йолдызы җиңүчесе Фальском ансамбль Сандугач, Бакалейский район. Сандугач!